Барыгызга да хайырлы кичләр, хайырлы көннәр, кем кайчан карый. Без бүген сезнең белән киләсе башланачак каталогны планлаштырырга өйрәнәчәкбез. Ничек эшләячәкбез? Шуның турында сезнең белән уртаклашасым килде. Без иртәгәдән менә шундый шәп каталог башлыйбыз. Кызлар, бу каталогна 2 атналык кына бу каталог, катнашырга өлгерегез. Шундый яхшы розыгрышлар булачак. Нәрсә генә уйнатмый компания. 15 сәяхәт уйната. 15 сәяхәт. Аннан соң 150 сертификат. Кызлар, 1000 сумга кирәкле товарны ала алачаксыз. Шулай 1500 парфюм уйнатачак. Яңа чыккан парфюм уйнатачак. Һәм кызлар, 15 смартфон булачак. Галәмәт. Бу бонусны, бу мега акцияны колдан ычкындырмыйк. Шуңа күрә тырышып эшлик. Хәзер мин сезгә аңлатам. Без нәрсә эшләячәкбез сезнең белән бу каталогта. Кемнәр инде минем белән бер командада түгел, яисә уйланып йөри фабрика керер өчен, миңа языгыз. Мин үземнең телефон номерларны калдырам каналымда. Шулай комментарийда минем ссылкалар булачак. Хәзер мин сезгә аңлатып китәчәкбез, без ничек эшләячәкбез. Ничек була бу, кызлар? Без менә шушындый таблица сызып куябыз үзебезнең блокнотларыбызга матур иттереп. Безнең бу 2 атналык каталог булгач, без менә шулай итеп бүлеп чыгабыз. Язып чыгабыз. 1, 2, 3, 4. Бу инде безнең 14 көн дигәнне аңлата. Монда инде безнең, мәсәлән, иртәгә безнең 20 февраль. Без шулай итеп дәвам итәбез. 14 көн буе менә монда безнең даталарыбыз язылган. Хәзер, мәсәлән, без көн сайын нәрсә эшләгәнебезне плюс куеп барырга тиеш булабыз. Мисал өчен, мәсәлән, работа в клиентском чате, рассылка. Клиент чатында эшли беләбез күпләребез, менә минем командадагылар инде клиентский чатта эшләүне дәвам итәбез. Рассылка ясыйбыз көне буе, анысын инде каян алып ясарга икән сез беләсез. Рассылка ясыйсыз да, әгәр дә 20-сендә рассылка ясагансыз икән, монда сез плюс билгесе куячаксыз. Алга таба коллажи в статус. Коллажи в статус ул нәрсә? Сез WhatsApp-ка үзегезнең коллажыгызны куярга тиеш буласыз. Яисә бәлки сезнең Instagramда бардыр инде, статусларыгыз. Instagramда, мәсәлән, мисал өчен менә бу статус. Мәсәлән, мин икенче телефонымны алдым инде. Менә статусларда менә шулай куябыз. Бүген инде безнең яба торган көн булгач, менә Алиянең, мәсәлән, мисал өчен күрсәтәм, менә аның статусы, менә коллаж куйган ул. Статустан туганнары, якыннары барысы да карап тора. Менә шулай итеп статуслар куябыз көн сайын булган коллажларны. 50 SMS предложение в день. Бу ничек? Сез 50 сообщение язып кешегә чакырга тиешсез. 50-сендә, мәсәлән, бер сайтта түгел инде, бер социаль челтәрдә түгел. Мисал өчен, ВКонтактеда бары тик 10-ны гына язарга була кешегә. 10 кешегә язасыз, чакырасыз. Хәерле кич, мин фабрика язылдым, 20% скидка ясый алам сезгә дип, үзегезнең туганнарыгызга, якыннарыгызга язып чыгаласыз. Яисә белмәгән кешеләргә дә мин сезгә 20% скидкалы ташлама тәкъдим итәм. Бездә бик зур ассортимент дип шулай итеп язып чыгасыз. Алга таба мин шулай ук шаблоннарны үземнең эшләү чатларында биреп барам. Анысы белән ул турыда инде без соңракта танышаларбыз. Кирәк кеше сорагыз, җибәрә алам. Рекрутинг, ВКонтакте, Instagram, Одноклассники, посты о продукции и истории. Бусы ничек була, кызлар? Рекрутинг булгач, мин моны аңлаттым нәрсә икән сезгә, ничек рекрутировать. ВКонтакте, Instagram сезнең һәрвакыт статусларыгыз булырга тиеш, сез сообщениелар язасыз шулай ук, менә көндәлек сообщение 50 SMS булырга тиеш инде. Ничек була ул? Продукцияны куясыз. Мисал өчен мин сезгә хәзер күрсәтәм. Кемнеңдер бәлки ВКонтактеда, мәсәлән, группалары бардыр, Мисал өчен, хәзер мин сезгә, мисал өчен, үземнең страничкамны күрсәтәм берсен. Мисал өчен, менә шундый продукция. Кемдер коллаж куям, анда нәрсә куям, менә сезнең страничкада бер продукция булырга тиеш. Көнгә 3 продукция куйып барырга кирәк инде. Әгәр дә сез продуктовый итеп ясыйсыз икән,
Мисал өчен мин сезгә менә группаны үткәртәм. Әгәр дә группларыгыз бар икән, группларыгызга куя аласыз. Группагыз юк икән, группа ачсагыз бик әйбәт була. Менә миңа монысын бетерәсе була инде иртәгә. Менә көн сайын менә шулай акция дип коллажларны шулай иттереп көн сайын куеп барыгыз аны. Бусы безнең шулай була. Һәм рекрутинг буенча мин сезгә аңлаттым, ничек эшлибез. Төрле группаларга керәбез, работа дигән яисә шәһәрне сайлап алабыз да, шунда үзебезнең берәр нинди рекламабызны куябыз, коллажыбызны куябыз. Мәсәлән, оформляем скидку или менә төрле шундый сообщениялар язып калдыралар. Мисал өчен менә бер группага кергәндә берсе реклама ясаган, Төркиянең хәләл сыйфатлы шампуньнары дигәнен бит коллажларын куйган һәм языгыз дип менә үзенең номерларын куйган. Менә шулай итеп төрле группаларга кереп, сез дә куеп чыга аласыз. Алга таба киттек. Новичок регистрация. Әгәр дә сез менә шушы 50 SMS язгач, сезгә кешеләр килергә ризалашалар икән, сез инде аларны регистрация үткәрәсез. Регистрацияны ничек үткәрергә мин сезгә аңлаттым. Кайберләрегезгә минем командада булган кешеләргә кем белми, сорагыз, аларга да аңлатам. Шулай ук таптыгыз ди, шулай ук плюс куясыз. Менә буларны эшләп барган сайын плюс куеп барасыз. Бу көн дәвамында эшләнә торган эшебез безнең. Новичок заказым. Бу димәк, если мәсәлән новичок 1500 сумга каталог бәясе буенча заказ ясый икән, ул инде икенче заказы белән 1000 сумга заказ ясаган заказы белән шушындый подарок алачак, инде бүләкләр алачак. Беренчедән ул регистрация үтә, аңа 20% скидка була. 1000 сумга ясалган чиракта, ләкин 1500-гә ясаса каталог бәяләреннән, әйме, 20% скидканы да ала. Әле 1000-гә заказ ясап, алдагы киләчәк каталогтан менә шундый шәп кенә бүләкләр алачак. Менә шундый кешене табасыз икән, монда плюс куясыз димәк. Плюс куясыз, әйме? Булды, алга таба киттек. При желании снять видеоролик. Инде бу видеороликны инде аңлатканым бар. Минем ничек төшерергә икән, инде программада эшләгәндә беләсез инде, әйме? Мисал өчен шулай ук күрсәтә алам сезгә. Тагын шул видеоны ачыгы ясап, менә карагыз. Әле нәрсә эшлисе юк анда. Бары тик товарны төшерәсез. Күрсәттем инде мин сезгә аны ничек эшләргә. Монда инде текстларда яза аласыз. Мин сезгә программасын биргәнмен, аны кем белми, шулай ук аларга да аерым аңлатам, ләкин әгәр регистрация юк икән, мин сезнең рабочий чатыма кертә алам инде, эшли торган чатыма, һәм анда мин аңлатам программаларны. Ничек эшләргә икән, кабаттан аңлатып чыгармын, кем аңламый. Нинди дә булса продукцияны алып төшерә аласыз. Мәсәлән, минем өстәлемдә хәзер менә монда шейкер тора, әйме? Бу шейкерны мин мәсәлән шайтып әйләндерә төшерә алам һәм яза алам текст белән шейкер дип, шундый дип составын, аны инде копировать итәргә өйрәндек без личный кабинеттан. Һәм менә шуны куям. Яисә сөйләп куярга, менә бу шейкерны алган идем, кызлар, миңа шундый ошады. Рәхәтләнеп суда эчәм, коктейльләр дә ясыйм дип, менә шулай иттереп тә сөйләп куя аласыз бик кыска гына вакыт ясап. Менә аңлашылды, видео төшердегез, плюс куясыз, төшермәдегез, минус куясыз. Бу көн сайын эшли торган эшләр. Алга таба киттек, личный заказ. Әгәр дә заказ ясыйсыз икән, мәсәлән, 20 секундта, плюс куясыз. 20 ясамыйсыз икән, минус куясыз. 21 ясыйсыз икән заказ, плюс куясыз. Менә шулай бара безнең плюслар. И көн сайын шулай итеп без менә соңгы 5 мартка хәл эшләп барачакбыз. Менә шулай итеп көн сайын плюслар куеп, минуслар куеп, ашыкмыйча, рәхәтләнеп көн дәвамында шулай итеп эшләп барабыз. Менә кем активный була, бөтенсендә эшләп бара аласыз икән. Көн сайын булмый инде ул новичок, беләм, кемнеңдер бер генә новичок була, кемнеңдер 2 новичок була, әйме? Анысы теге көн сайын плюс дигән сүз түгел, минусларда булырга тиеш. Минуссыз булмый, минус бәрбер булачак. Ләкин менә иң мөһим әйберләрне 50 чакыруны, коллажларны көн сайын эшләргә кирәк була һәм клиентский чатта эшлибез, кызлар. Менә шундый эшләр Аллага тапшырдык, без сезнең белән яңа каталог башлыйбыз.